Biz sizne 26 июнь көнне җәйнең иң матур бәйрәмен, яшьләр көнен билгеләп үтәргә чакырабыз. Безне нинди программа көтә? Бу турда студиябыз кунагы Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгының матбугат бүлеге җитәкчесе Зилә Гыймазова тулырак сөйләр. Зилә, исәнмесез, хәерле көн? Хәерле көн. Инде сорауга күчик, безне нинди программа көтә? Безнең инде яшьләр көне районнарда 25 июньнән үк башланып китәчәк һәм июльнең 1-10 көнлегенә кадәр дәвам итәчәк. Шараларга килгәндә инде ул районнарда район башлыклары белән очрашулар, квизлар, мастер-класслар, концерт программалары көтелә. Мәсәлән, инде хәтта Балтачта 50 килограммны бәлеш тәпшерергә җыеналар. Дип хәбәр иттеләр. Шалыга килсәк инде менә 25 көнне аларда хедлайнер булып инде безнең Тимур һәм Ильяс Гаязовлар торалар. Шулай ук инде төрле интерактив площадкалар каралган, яшь дизайнерлар күргәзмәсеме ул. Яшь безнең студентларыбыз үзләренең театраль постановкаларын күрсәтәләрме? Түбән Камада мәсәлән 2 хәтта мәйданчык булачак. Аның инде берсе Экстрим паркта, кичке инде ул шушындый зур чара, концерт программасы белән тәмамланачак. Анда инде безнең хедлайнер Ханна булачак. Мәсәлән, инде Әлмәткә килсәк, анда яшьләр көне 2 июль көнлегенә үтәчәк әле. Алар инде күбрәк спорт ярышларына игътибар бирәчәкләр. Иң масштаблы, иң зур чара инде ул безнең 26 көнне Казанда. Безнең Казан инде ул менә шушы федераль агентлык, яшьләр агентлыгының ул 10 регионны сайлап алды һәм шунда шундый зур чаралар үтә. Безнең Казанда шушы мәйданчыкка эләкте дип әйтергә кирәк. Бездә инде ул фестиваль уличная классика дип атала, шундый фестиваль үтәчәк. Иң мөһиме, монда бит әле ял итү генә түгел. Мәсәлән, яшьләрнең грант конкурсында да катнашу мөмкинлеге бар. Барлыгы менә шушы уличная классика фестиваленә 200дән артык гариза килде. Шуларның инде күбесе сайланып алынды. 24-те шуларның үзләренең проектлары белән катнашалар. 1,5 миллионга кадәр аларның грант ату мөмкинлеге дә бар. Димәк, 26 көнне алар инде үзләренең вакытларын файдалы да итеп үткәрә һәм үзләренең проектларына акча да алу мөмкинлеге ала. Менә бу проектларга алдан гариза бирергә кирәк идеме? Әллә инде шул? Әлбәттә, алдан гариза бирергә кирәк иде. Менә 22 көнне тәмамланды. 17 проектны хәзерге көнгә расланды дип әйтергә кирәк. Шуларны инде бүләкләү 26 көнне көтелә. Шулай гомумән бөтен теләге булган яшьләр 26 көнне безнең инде Экстрим парк урамга килә алалар. Урыны да бит әле шулай сайланган, яшьләр урыны, яшьләр мәйданчыгы. Керү бушлай, ләкин алдан регистрация үтү сорала. День молодежи 2022.rf сайтына кирип, гаризаларын калдыралар, керү бушлай. Просто менә шушы регистрацияны үтәргә кирәк. Тагын бер кат кабатлы, кая кирип алар регистрация үтә алар? Тагын бер кат сайт. День молодежи 2022.rf. Сигездә калгандыр дип ышанабыз, яшьләр. Һәм инде менә сез әйтеп киттегез, төрле шәһәрләрдә төрле Мәскәү йолдызлары чыгыш ясаячак. Казанда кем көтеләсең? Казанда инде безнең хедлайнер Нилета. Шулай ук безнең инде Нилетадан кала Иванушки Internationalда көтелә. Шулай ук инде ул Сенечкада көтелә һәм башка күп артистлар көннең буе ниндидер шундый чаралар булачак. Сәгать 10-да башланып китә, мастер-класслардан башланып китә. Укыту программаларда каралган, экстремаль спорт төрләре буенча ярышлар да булачак. Гомумән һәр яшьтәге кешегә дә үзенә кирәкле мәйданчыкны табу мөмкинлеге булачак. Шулай ук мәсәлән, иҗади кешеләргә шигырьләр уку шундый мәйданчыкларда булачак, шигъри слэмда булачак, шундыйлар да бар, дизайнерлар да булачаклар. Шуңа күрә мәйданчыклар бик күп. Бүтән кешендә көтеп калабыз 26 көнне Урам Экстрим паркында. Барлык тамашачыларыбызны көтәбез. Монда бит яшьләр дигәндә бит инде яшьләр алар төрле категория яшьләр. Монда инде шул ук мәктәп укучылары да килә алар, шулай ук инде 30-дан соң 40-ка кадәр барысы да килсеннәр. Әлбәттә, һәркем өчен дә монда урын табылачак. Бик зур рәхмәт, Зилә, бүген иртәгезне безне башлаганыгыз өчен һәм инде менә шулай итеп безгә афиша форматында аңлатып киткәнегез өчен. Шулай ук инде әйтеп үтәсем килә, кыскача гына бүтән яңалыкларында
Безнең сайтларда һәм безнең социаль чиртәләрдә, министрлыкның социаль чиртәләрендә карарга була. Татарстан яшьләре дигән социаль чиртәләр бар. Анда барлык программаны да тулысынча күрсәтеп барабыз. Шулай ук инде регистрация ясаганда День молодежи 2022.rf сайтында да барлык программа күрсәтелгән. Алдан ук белеп, кайсы сәгатькә киләсегезне карап, үзегезгә кирәкле мәйданчыкка гына да килә аласыз. Бик зур рәхмәт.